إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Endi bugun tema bo'lar da'vat degan tushuncha. Da'vat degan tushuncha bu islom diniga undov, islom dinine chaqiruv. Bu Allohga itoat etu sanala. Ya'ni bu Alloh taolaga bo'ysunu sanala, dinga undov. Endi Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning yo'lida boru. Chunki Alloh taolo Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qo'shgan ko'p oyatlarda undirga, dinga undirga Peygamberler kelib dinga undadilar. Onlarning sahobalari kelib dinga undadilar. Onları tabiinlar kelib dinga undadi. Sahobalar bo'laydi Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ko'rgan kishilar, onu ko'rib iymon keltirgan kishilar ham iymonda o'lgan kishilar endi. Sahobalardan so'ng keldi bu tabiinlar degan. Tabiin endi ol Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ko'rmagan, sahobalarni ko'rgan endi. Şuşa ish buun bek kuchli bo'lgan islom din bo'yicha ular shusha dinga bek qattiq undaganlar. Agarda ular dinga undamagan bo'lsalar, bizga hatli islom dini kelib yetmas bo'lgan edi, bo'lar edi. Shusha g'arab o'tiravunda g'ana qolar edi. Ammo ular dinga undav sababli butun g'arab o'tiravuna din ko'chdi deb aytamiz endi, erishdi. İran, Irak tirasına gitti. Kıtaya hatlı gitti, Avrupa hatlı gitti. Bizge Tatarlarga da kelip gitti İslam dini elhamdülillah. Tatarlarını ilk tarihe korasan, Tatarlar onlar İslam dinde bulmaganlar. Yoluşmasam onlar kıyaşka, oyga tabanganlar. Mecusi dinde de bulganlar. Utqa da tabanganlar. Andarı şol Arap utıravından Araplar kelip Şu Bulgar tiresine kelip dinge ündep bulamol tege söwdegerler bulamol prosta ündevşiler kelip dinge ündediler. Ko'p xalq, hatta Tatarlar da şuşa Araplarning tege dindagi bo'lgan kishilarning adab axloqlarini ko'rib dinni qabul etdiler. Tatarlar polностью dinni qabul etdiler. Bu bo'la zo'r aybir. Agarda bizning ilki abi bobolar dinda bo'lmagan bo'lsa, islomni qabul etmagan bo'lsa, Alloh saqlasin biz hozir qaysi dinda bo'larik? Xristian dinda bo'larikmi? Yoki majusi dinda bo'larikmi? Bizga alhamdulillah Alloh taolo bizga erishtirdi shu dinni. Alloh taolo shukr aytamiz, alhamdulillah aytamiz, Alloh taolo maqtaymiz. Alloh taolo bizga shu dinni erishtirgan uchun. Endi dinga undaganda peygamberler, sahabalar, tabiinler, hatta golimlar eng birinchi narsaga undirga Alloh taolo qo'sha bir Allohga g'ana tobanu. Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ona ishisi deb tonu. Shungar birinchi undav kela. Andari undav kela ona tasin Alloh taolaning sifatlari bor deb aytasin 99. Qiyomat kuni bor. Jannat jahannamga bor deb xalqqa undaysin. Andari namozga undaysin, ro'zaga undaysin. Mana shunday tartibga dinga undav boshlana. Allohni tonu, Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni tonu, qiyomat kuniga shonu, o'lgandan so'ng tiriligi, jannat jahannamga shonu. Mana shundan dinga undav boshlana, shunga undala.
Менә шушы безнең динебез инде бер Аллаһ Тәгаләне үзенлегенә табынырга, Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу ише дип танырга, кыямәт көнгә әзерләнергә, намаз укырга, ураза тотырга. Аннары Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә: "Ва ман ахсану кауlan мимман дага иля Аллаһи ва гамила салихан ва кала иннани минал муслимин." Аллаһка чакырып яхшы гамәлләр кылучы һәм хакыйкатьтә мин мусламаннардан диючедән дә кем күркәмрәк сүзләре булыр. Фуссила сурәсе 33-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иң күркәм сүз дие Аллаһка чакыру ди." Иң күркәм сүз Аллаһка чакыру. Хәтта хадисләрдә килә Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм: "Сезнең иң хәерлегез дие кем Коръәнгә өйрәтә ди һәм Коръәнне өйрәнә ди. Иң хәерлегез ди." Чөнки Коръән бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Коръән укыганы өчен бер хәрефкә 10 савап языла. Аннары кешеләрнең чакыруда булган ихтияҗлары дигән. Һәр заманда да кешеләр милләтләренә, тән төсләренә, матди хәлләренә һәм шәхси сыйфатларына карамастан ислам чакыруына мохтаҗ. Элек тә мохтаҗ булды, хәзер дә мохтаҗ, ислам диненең өндәвенә бик каты мохтаҗ. Бик каты мохтаҗ. Кайда ислам дингә өндәлә, анда дин күтәрелә. Кайда ислам дингә өндәлми, анда дин күтәрелми. Кайсы бер җирлекләрдә мәчетне ачалар. Җомганы гына ачыла, анда бөтен ачылмый. Ни сәбәпле шулай? Чөнки дингә өндәүчеләр юк. Дингә өйрәтүчеләр юк. Дингә өндәүчеләр булмаса, дингә өйрәтүчеләр булмаса, мәчеткә кеше килми. Ничек ул килә мәчеткә? Ана бетерүме аны? Чөнки гыйлеме юк, кемнең гыйлеме юк, мәчеткә килми. Кешеләрнең дингә булган ихтияҗлары аларның тормышларының, табигатьләренең аерылгысыз бер өлеше. Ул ихтияҗ һавага һәм суга булган ихтияҗдан да көчлерәк. Бу ихтияҗның әһәмияте безнең заманыбызда бик зур дигән. Хәтта Ибн Каййим дигән шундый сүзләр әйткән, бик зур галим элекке заманда яшәгән. Кешеләрнең шаригатка булган ихтияҗлары шаригат Аллаһның законына инде. Сулыш алу ихтияҗыннан чагыштырып булмаслык дәрәҗәдә көчле. Чөнки сулыш алу тукталса, тән генә үләчәк. Шаригат булмаса, ягъни закон Аллаһның, җан да, йөрәк тә мәңгегә халак булачак. Җан үлеме белән тән үлеме арасында нинди зур аерма дигән. Ягъни Ибн Каййим дигән зур галим элекке заманда яшәгән, менә шундый сүзләр әйткән. Кешеләрнең дингә өндәүнең ихтияҗлары бик көчле ди. Сулышка караганда да көчлерәк ди. Кешедә сулыш булмаса, тән үлә. Әмма кешедә дин булмаса, җан үлә ди. Җан үлсә, ул мәңге теге дөньяга барып тамукта кала ди. Мусламаннарда, мусламан булмаганда да исламга чакыруына ихтияҗ кичерәләр. Мусламанга чакыру үзенең яхшылыктан артырып, камиллекне югарырак баскычларына ирешү өчен кирәк. Хәтта син диндә булсаң да, барыбер сиңа ул мохтаҗ исламга чакыруыңа. Бик мохтаҗ. Чөнки әле син мәчеткә ири башладың, әле камиллеккә ирешергә кирәк. Камиллеккә ирешү ул шушы дин аркылы үзенең әдәбеңне, әхлагыңны үзгәртү. Кеше беренче килә мәчеткә. Мәчеткә килеп гыйлем өйрәнә. Гыйлем өйрәнеп, Аллаһ Тәгаләне таный башлый. Аллаһ Тәгаләне таныгач, Аллаһтан курка башлый. Намазга баса, ураза тота башлый. Хаҗга бара. Шушы намаз, ураза, хаҗ, гыйлем аның тақвалыкны арттыра. Нәрсә ул тақвалык? Аллаһ Тәгаләдән курку хисен арттыра. Намаз укучы, ураза тотучы, аның кулы сузылмый кешенең әйберсенә курка ул Аллаһтан. Теге дөньяда җавап бирәсе дип. Шул сәбәпле аның әдәбе, әхлагы үзгәрә.
Әдәп ахлакны үзгәртергә була только именно шушы дин белән, Аллаһ Тәгаләдән курку белән генә. Сөйләгәннәр бер авылда, Совет заманында тоже бер мулла яшәгән инде. Колхозда эшләгән. Колхозда эшләгәч, кешеләрдә булган бөтен әйберләрне чыгарып, колхоздан чыгып киткән, бернәрсә йәрмәсен дип, чит әйберсе. Менә нинди дәрәҗәдә Аллаһ Тәгаләдән курыккан. Безнең Совет заманында шулай итеп без тәрбияләндек. Әгәр дә ул дәүләтнеке икән, колхозны икән, ул общий, ул теге ничейный дип әйтәбез. Аны алсан да урлау саналмый. Безнең теге шулай итеп без уйлаган идек. Күрәсен, аннары кемдер колхоздан ярма ташыды, кемдер инде заводтан әйберләр ташыды. Ни сәбәпле шулай? Чөнки дин юк. Аллаһтан курку юк. Аллаһтан курку булмагач, әдәп әхлаксызлыкка кеше төшә. Мин беләм, элекке заманда, менә 80нче елларда мин еще кичкенә идем. Сухой закон керттеләр. Горбачев вакытында инде. Файдасы булмады, кеше инде брашка куя башлады. Одеколоннар эчә башлады. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Мәдинәдә килгәч, моментым аракыны бетерде. Ни өчен Горбачев бетерә алмады, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бетерә алды? Һамандан да аракы юк. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху тәрбияләде Аллаһ белән, дин белән, иман белән, Аллаһтан курку белән, кыямәт көндә җавап бирәсе белән. Горбачев вакытында андай тәрбия булмады. Шуның өчен ул альтернатива эзли башлады, башка нәрсәне эчүдән инде. Менә дин кешенең ахлагын үзгәртә. Менә халык дингә мохтаҗ. Әйтик, шул ук 80нче елларда авылда армия азатканда брашка куеп эчә башладылар. Минем бер абыем әйтмешли, күрәсен, берсе брашка куяды бер көнне, икенче көнне күршесе куяды. И так көн саен эчеп бириләр. Анда күрәм ди, берсе үлеп китте, икенчесе үлеп китте ди. Андары әлхамдүлилләh дин килде. Дин килгәч, шушы авылга эчүчелек бетте. Хәтта хәмер дә бәлки сатмыйлардыр ул авылда. Менә халык дингә бик каты мохтаҗ, хәтта алар ана бетерми. Без халыкка дингә өндәргә кирәк. Беренче имам авылдагы булган. Икенче монда мәчеткә йөрүчеләр. Өченче инде үзенең семьяга булдан хуҗа кем бар, анда ир кеше үзенең семьясын өндәргә кирәк. Әгәр дә дингә өндәмәсә, Аллаһ каршында җаваплык тота кыямәт көнендә. Балалар намаз укыймы? Ураза тотамы? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи 7 яшьтән намазга өйрәтегез, 10 яшьтән уже мәҗбүри аларга намаз укыттырыгыз ди. Әгәр дә гаилә, семья намазга баса икән, шушы гаилә бәхетле була. Бала өчен курыкмыйсың син уже, что аракыга кулы сузылыр, наркоман булыр дип, урлар дип, уже синең йөрәгең тыныч аның өчен. Намаз укымый икән, ул Аллаһтан курыкмый. Син белмисең, кайсы компаниягә ул, кайда ул, кем белән йөрәшәк ул, син аны белмисең. Синең йөрәгең тыныч түгел. Аллаһ Тәгалә дин аркылы күңелгә тынычлык бирә, бәрәкәтен бирә. Безнең өстебездә шушы динне халыкка ирештерү. Әгәр дә ирештермәсәк, зияны бөтенебезгә була. Бүген көндә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мәчет тә бар, мәчет тә салынды, шөкер итәргә кирәк. Хәзрәт тә бар, монда гыйлем тә бирәләр. Әгәр дә халык моны кадерен белмичә, кулланмаса, Аллаһ Тәгалә бу ниъмәтне алырга мөмкин, Алла сакласын. Кулдан чыгынырга мөмкин. Шуның өчен шушы мәчетнең кадерен белик. Шушы мәчеттәге булган гыйлемнәрне алуның, бирүнең кадерен белик. Җомганың кадерен белик. Әлеге заманда җомга үткәрергә дә рөхсәт булмаган. Гыйлем бирергә дә рөхсәт булмаган. Бер хәзрәт сөйли, тоже Совет заманында ничек гыйлем алганнар. Бер хәзрәт сөйләгән инде аны. Зәки хәзрәт, ялашмасам, ул инде хәзер вафат, Казандагы булган бер мәчетнең имамы булган. Гыйлем алырга ул вакытта рөхсәт юк иде, дин ул вакытта рөхсәт юк иде, тыйганнар иде. Төнне барып, подъездга кирип, ботинкаларны салып, әкрен генә менеп,
kvartirga kirib, şoşu tünne kvartirda g'ilim olganlar, dini g'ilim. Чтобы күршеләр ишетмәсеннәр, беркем күрмәсен дип. Менә шундый заманалар булган. Бүгенге көндә иреклек бирелде, шушы иреклекне бирәгәч, без Аллаһ Тәгалә биргән иреклекнең кадерен белик, шөкер итик. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк, вассами'у дуа. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين وأمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.